Яхшымы монда сезгә, уйнарга? Рөстәм Миңнехановның Балташка сәфәре Салкын Чишмәдән башланды. Әлеге ял урынын уңайлы шәһәр мөхитен булдыру федераль программасы буенча төзекләндергәннәр. Президентка парктагы балалар мәйданчыгын, күперләрне һәм яңартылган чишмәне күрсәттеләр. Салкын Чишмә Балташта иң билгелеләрдән, риваятләр буенча ул 17нче гасырда барлыкка килгән. Суын эчәр өчен дә, хуҗалыкта кулланыр өчен дә Балташ халкы монда йөргән. Хәзер төзекләндергәч, парк тагын да күбрәк кешене үзенә җәлеп итә. Рөстәм Миңнехановка да шул хакта сөйләделәр. Безнең Чишмә буе элек бик ямьсез ие, сазлык ие, күңелсез ие. Менә 2 ел инде шуны рәтләп, әкияттәге шикелле мөгъҗизалар ясап куйдылар. Суенып киләбез, суенып кайтып китәбез. Кичләрен төшәбез әле сәгать 10-ларда, кышлар сайравын тыңлап кайтып китәбез. Безгә бик ошый. Нормада бүген бәйрәм, бар балалар сиңгән. Бүген безгә кунакка Рөстәм абый килгән. Монысы күршедәге Нурма авылын биредә бүген Тургай дип аталган яңа заманча балалар бакчасы ачтылар. Монда 120 сабый йөриячәк. Бакча заманча җиһазландырылган. Татарстанда быел шундый 16 мәктәпкәчә белем бирү оешмасы төзелә. Бик матур, бик күркәм һәм бүгенге тантана ул безнең киләчәгебез бар, безнең балаларыбызга шартлар тутырылган. Безнең садик иске иде. Менә мин үзем лично садикка йөргән садикка минем кызым йөрде тоже. Минем үземә инде хәзер 85нче елга ничә яшь. Ул инде безнең хайран элеккеге садик иде. Менә Аллага шөкер яңа садик төзелде. Минем улым бар, Алла бирсә, мин улымны шушы садикка бирәм. Алла бирсә, садигыбыз ачыла, Нурма җирлегендә бик матур садигыбыз, бик матур шул халык ачык, шундый тәрбиячеләребез дә бик әйбәт. Алла бирсә, кызым белән менә көтәбез садикны. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит республика акциясе буенча 1нче сыйныфка баручы 8 балага мәктәп кирәк-яраклары бүләк иттеләр. Рөстәм Миңнеханов Балташтагы юл төзелеше идарәсе эшчәнлеге белән дә танышты. Оешма былтыр 1 миллиард сумлык эш башкарган. Быел җитештерүне арттыру өчен яңа асфальт булгату җайланмасы сатып алынган. Ул сәгатенә 160 тонна катнашма әзерли. Авыл хуҗалыгы тармагына аерым игътибар. Балташ районында 30 000 гектарга якын урып җыю мәйданнары бар. Кырларның 92%-ында ашлык җыеп алынган инде. Гектарыннан уртача 20 центнер иген чыга. Балташ мөгезле терлек саны буенча Татарстанда алда бара. 57 000 баш мал туарлары бар. Быел һава торышы коры тору сәбәпле аларга азык әзерләү буенча кыенлыклар бар. Грубый расчет белән безгә 500-600 миллион сумлык эшләмә шуражалар кирәк. Президент тармак министрлыгына проблеманы хәл итү юлларын уйларга күрсәтмә бирде. Тиешлесен авыл хуҗалыгына бирәбез. Да, конечно. Чишмәләр матур булган, балалар бакчасы яхшы, Балташ үсә. Исәнлек кирәк. Бүген районда 34 000 кеше яши. Дәүләт программалары аларның тормыш сыйфатын яхшырту өчен эшли дә. Бүген кешеләр белән аралашу шуны күрсәтте. Балташ районыннан Рани Абдрахманов, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.